Туры эфирда сезне сәламлейм мин Айзилә Батырханова. Яңа туган көн һәр барчабызга шатлык, сөенечләр генә алып килсен. Хыялны матурлык тудыра дигән бер акыл иясе. Алдагы минутларда без сезне гаҗәеп матур рәсем күргәзмәсе. Казан кызы рәссам Полина Илюшкинаның иҗат җимешләрен карарга чакырабыз. Татарстан Республикасы Дәүләт сынлы сәнгать музейының Хәзинә галереясында Казан рәссамы Полина Илюшкинаның «Вакыт угы» исемле шәхси күргәзмәсе эшләй. Әлеге «Вакыт угы» күргәзмәсе нәфис музыкаль проект. Монда һәр картина җырлап тора. Образларны Ренессанс камера оркестры музыкасы озата бара. Экспозицияга куелган картиналар Татарстанда, Россиядә, ислам һәм буддист илләрендәге тарихи мәдәни һәйкәлләргә һәм вакыйгаларга багышлана. Великолепно совершенно владеет многими техниками. Во-вторых, ее обширное количество поездок и участия в симпозиумах международных и в своих каких-то индивидуальных поездках, они, конечно, дают свои плоды. Проектта соңгы 10 елда эшләнгән рәсемнәр тупланган. Рәссам аларны Кытай, Иран, Үзбәкстан, Таҗикстан, Төркия, Вьетнам, Сербия, Мисырда ясаган. Полина яшь булуына карамастан, инде күп дәрәҗәләргә ирешкән рәссам, аның Россия күләмендә алган рәхмәт хатлары бар, Россия художниклар союзыннан алган алтын медале дә бар. Ул бик күп илләргә сәяхәт иткән кеше, һәм менә шу сәяхәтләрен, шушы үзенең бөтен тәҗрибәсен ул менә шушы күргәзмәдә безгә тәкъдим итә. Галереяга килүчеләр күптән түгел генә ясалган Казан Мәрьям ана икон соборын тантаналы ачу палатнасында күрә алды. Полина әлеге картинасын тантаналы гыйбадәттә катнашучы буларак ясый. Иң масштаблы картиналарының берсе Иранда шәһәр автобусында хатын-кызлар. Төркия турында хатирәләрен яңарткан картиналарына төрек генераль консулы Исмәт Ирекән җитәкчелегендәге рәссамнар делегациясе аеруча игътибар итте. Sanat güzelliktir. Sanat hayat verir. Потому что искусство — это красота, и искусство дарит нам жизнь. Sanatta kavga yoktur, gürültü yoktur, dostluk vardır, barış vardır. В искусстве нет конфликтов, нет неразберих, есть дружба и мир. Полина Илюшкина үзе вакыт угы күргәзмәсен бөтен дөнья шугалагы белән бәйли. Көнчыгыш илләрдә кешеләр менталитеты акырын үсә. Вакыт угы аның агымының юнәлешен генә күрсәтә, гәрчә төрле тизлек белән булса да. Ә үткән, бүгенге һәм киләчәк арасындагы аерма иллюзия гына дип басым ясады ул. Почему выставка называется «Стрела времени»? Я художник-ориенталист, и представленные картины написаны в разных странах с различными культурными и мировоззренческими традициями. Несмотря на победно движущийся каток глобализации, сам менталитет людей изменяется очень медленно. Можно сказать, что время для разных людей и для народов течет по-разному. Бирманский мальчик-монах углубился в телефон. Наверное, он играет в мультяшную игру. Потом он вместе с другими будет медитировать, чтобы слиться в нирване с Буддой. Через несколько недель он возвратится в свою семью, будет ходить в школу. Что превалирует в нем? Прошлое, настоящее или будущее? И каково их соотношение в его сознании? Понятие «стрела времени» показывает направление его течения. Быел ул җир шары буенча Мольберт белән циклының рәсем сәнгате һәм иҗат эшләре сериясе өчен Россия сәнгать академиясе медаленә лаек була. Ул әле шактый яшь һәм бер вакытта перспективалы, шушы яшьлегенә карамастан аның иҗат юлы бүгенге яшь буыннарның иҗатына ошамый. Бүгенге яшь буын үзенең качырып,
Belki bulur-bulmaz işlerin ustahanede koşurup yatkan bir melde, ol bana şu 200'e yakın ülkede bulup birgine boş vaktinde ütkermişi. Ol alemine onun şu icatını müzik bile beylevdi. Onun kuresminde müzikant kollegalar var. Hemen şu açılışında da şu eserler bütün isi jırlap durdu. Onların o zaldan zalga köşken bizden kilişler, sanat yaratışlar, sanat yerler hayran kalıp şu müzik aslında şu eserlerini okudu. Полина Илюшкинаның шәхси күргәзмәсе Мәскәүдә, Санкт-Петербургта, Әлмәттә һәм Германиядә оештырылган була. Ә Казандагы әлеге күргәзмә 17 ноябрьгә кадәр эшләй. Рус әдәбиятының көмеш чыры шагыйрәсе Марина Цветаева көз көнне кызарып миләш пешкән чакта дөньяга килгән. Шагыйрә истәлегенә багышлап киләсе видео язманы карарга тәкъдим итәбез. Рус әдәбиятының көмеш чыры шагыйрәсе Марина Цветаева нәкъ менә көз көне кызарып миләшләр илгергән чакта дөньяга килә. Гомеренең соңгы 12 көнен Алабуга шәһәрендә уздыра. Менә ул Жданов урамындагы 20-нче йорт. Хәзер исеме үзгәртелсә дә 41 елның 19 августында нәкъ шушы йортка кергәч Марина Ивановна мин бер каяда китмим, монда калам дип әйтә. Менә шушы кичкенә генә йортның тагын да кичкенәрәк бүлмәсенә урнаштырдылар Марина Цветаевна аның 16 яшьлек улы белән. Шагыйрәнең иҗат юлын өйрәнүчеләр арасында беренчеләрдән булып Марина Цветаева яшәгән йортны истабар язучы Рафаэль Мустафин эзләп таба. Йорт хуҗабикәсе Анастасия Ивановна белән дә күрешергә өлгерә. 2004 елда гына әлеге йортны саталар һәм 1 елдан соң музей буларак ачыла. Мин әйтәсем килә, Алабуга шәһәрендә урнашкан бу бердән-бер дөньяда бердән-бер мемориаль комплекс аның составына хәтер Марина Цветаева хәтер йорты, Марина Цветаевна әдәби музее, Көмеш гасыр китапханәсе, Кырю йорт музее, Көмеш гасыр кафесы, аның кабере Петропавлов зиратында кабере, хәтта Покрау ширкәве дә керә. Хәтер йортында Марина Цветаева кулланган әйберләр сакланып калмаган диярлек. Шулай да музей хезмәткәрләре шагыйрәнең көндәлекләреннән, әлеге йортның хуҗабикәсе истәлекләреннән, йорт эченең 41 елгы халәтен тудырырга тырышкан. Ни дисәң дә биредә шомлы, бигрәк тә өйгә үзең генә керсәң. Шәхси әйберләреннән биредә бердән-бер кичкенә китап итеп ясалган язу дәфтәре куелган. Мәгълүм булганча, Марина Ивановна Цветаева трагик язмышлы шагыйрә. Фани дөнья белән исәп-хисапны ул үзе өзә. Үләр алдыннан Марина Цветаева үзенең ни өчен бу аянычлы адымга баруын аңлатып, кыска-кыска хатлар язып калдыра. Төп сәбәбен аның иҗатын өйрәнүчеләр чарасызлык белән бәйли. Гомумән тормышка өйрәнмәгән кеше иде, чөнки ул Мәскәүдә торган чакта, бала чагында аңа француз телен, немец телен өйрәткәннәр. Үй эшләре бүтән кешеләр алар өчен эшләгән. Һәм инде монда шундый шартларда яшәгәчтән аңа инде бүтән кул эшләрен, йорт эшләрен эшләргә туры килде. Мәскәүдән соң, һәм инде Франциядән соң, Алманиядән соң аңа бик авыр булды. Ул бүтән эшләр аңа өйрәнмәгән иде. Һәм тагын да үз улы өчен дә бигрәк тә ул куркып яшәгән. Сугыш вакытында күренекле язучылар, әдәбият әһелләре Чистай шәһәренә эвакуацияләнә, ләкин Марина Цветаева Алабуга шәһәренә җибәрелә. Алабугага урнашкач та шагыйрә Чистайга барып кайта. Аны Чистай шәһәрендә ачылачак ашханәгә савыт-саба юучы итеп алырга вәгъдә бирәләр. Ләкин аңа кадәр 2 ай җан асрарга кирәк. Китапханәдә дә, балалар бакчасында да аны эшкә алмыйлар.
Кайбер тәкъдим ителгән эшләрдән Марина Цветаева баш тартырга мәҗбүр була. Мәсәлән, аны алман әсирләре белән допрос вакытында тәрҗемәче булып эшләргә чакырулары билгеле. Бу эшкә ризалыкны бирмәде, чөнки анда бит инде эшкә керер өчен анкетаны тутырырга кирәк булган, ул анкетага нәрсә язары, аның бөтен якыннары, туганнары, кем сөргендә, кем төрмәдә, шуның өчен шуңардан да куркып, һәм шушы эштән дә куркып, чөнки аның поэтик мие белән, поэтик уйлавы белән ничек инде ул да просто утырсын, сораулар алган төштә. Эшсез, өйдә эш булып көн итәргә калган Марина Цветаева Татарстан язучылар берлегенә дә мөрәҗәгать итеп карый. Монда барганда әле ул Имаметдинов дигән кешегә хат язды: "Мин сезгә бик тә файдалы булырмын, әгәр дә сез мине тәрҗемә эшләренә алсагыз." Имаметдинов фамилиялы кеше ул вакыт Татарстан язучылар берлеген җитәкли, ләкин ул Париждан кайткан шагыйрәгә җавап бирүне кирәк дип санамый. Югыйсә Марина Цветаевадан 2 хат ала. Озак еллар үткәч Рафаэль Мустафин дәүләт архивыннан хатның беренчесен эзләп табып, Марина Цветаеваның кызына җибәрә. Россиянең төрле төбәкләреннән һәм СНГ төбәкләреннән, чит илләрдән, Франция, Япония, Америка, хәтта Австралиядән да килүчеләр күп монда, һәм һәр 2 елны монда Цветаева премиясе тапшырыла. Аның иҗаты эчендә кыш тырпылдаган сүзләргә әверелгән фаҗигале музыка. Аны аңлау өчен тыяр дөньяның гадәти үлчәмнәрендә генә калу җитми дип язган иде Марина Цветаева шигырьләрен тәрҗемә иткән шагыйрь Зөлфәт. Кыргыйлыктан чыгып, Тәңрегә йөз юнәлткән җәмгыятьтә адәм балалары шундый югары сәнгатьнең кадерен белә башлар. Менә шул чакта Марина Цветаеваның да сәгате сугачак. Тик ни аяныч, бездә әлегә шигърият кайгысы түгел дип язган иде. Бүген исә вазгыять үзгәрде. 2002 елдан бирле халыкара Цветаева укулары үткәрелә. Алабуга бүген Марина Цветаева рухын ядкәр итеп саклаучы тарихи шәһәр. Камал театры безне сәфәргә чакыра. 4, 5, 6 һәм 7 ноябрь көннәрендә сәфәр спектакленең премьерасы. Әсәрнең авторы журналист, юлчы тапшыруның алып баручысы Альберт Шакиров. Авторның бер генә персонажы да уйлап чыгарылмаган. Алар белән ул журналистик эшчәнлеге вакытында төрле төбәкләргә баргач танышкан. Премьер алдыннан кайбер серләрне чишәргә дип бүген студиябызга Татарстанның атказанган артисты Минвали Габдуллин килде. Исәнмесез, Минвали әфәнде? Исәнмез, Сазилә. Менә инде исеменнән күренгәнчә, сәфәр спектакле фәлсәфи, кешене уйландырырлык булырга охшап тора. Тамашачыны нәрсә көтә? Безнең 4, 5, 6, 7 ноябрьдә шушы сәфәр әсәре сәхнәләштереләчәк. Бу безнең 116 сезонның беренче премьерасы булып чыга инде. Бу безнең ни өчен бу көннәрдә куелды бу спектакль дип әйтәм. Чөнки заманында Марсель абый киткәчтән Фәрит абыйның сүзе бар иде, Марсель абыйның туган көненә 7 ноябрьгә ел сайын спектакль чыгарабыз дигән. Бу беренче чиратта инде менә шул әйтелгән сүзне җиренә җиткерер өчен дип куела торган спектакль инде. Менә ел сайын без 7 ноябрьдә Марсель абыйның туган көненә бер премьера әзерлибез. Менә бу премьерга килгәндә бу әйтеп үттегез Альберт Шакиров, шул юлчы, ул үзе бик матур сөйли, тапшыруларын алып бара, ул мин аны бик яратып карыйм, тапшыруларын да, сөйләвен дә тыңлыйм. Ул инде шушы, мин дә шулай уйлаган идем, шушы төрле сәфәрләрдә җөреп, шуңа таянып язылган әсәр дип инде. Бу әсәргә килгәндә, бу бик кызыклы, шундый әсәр, кызыклы әсәр. Ул әйтеп, үзегез әйтеп торасыз, симфоник, ничектер менә юлчы, сәфәр, символик образы. Ул бу әсәр инде безнең әйттем кызыклы дип, менә бик анда
Менә жанрына килгәндә, ниндирәк жанрда? Жанр аның қойылған енді моңсу комедия деп. Вот халыққа мені қалса бик шуячак, бик қызыклы әсәр килеп чыгарга тиеш, Алла берса. Барлык серләрне шишеп бетермибез, чөнки инде тамашачы үзе үз күзләре белән аны килеп карарга тиеш. Менә сез инде менә кат-кат әйттегез, Альберт Шакиров ул инде безнең менә сценарий авторы дип инде. Белүебезчә, ул журналист алып баручы. Гел драматург әсәрләрен уйнап өйрәнгән артистларга менә мондый журналистның әсәрен кабул итү кыен булмадымы? Хәзер бит инде Азилә менә язучылар бик күп. Ничек дип әйтим сүземне баш. Альберт бу пьесаны язган җиренә җиткереп, калыбына утыртып дигәргә була. Бар менә русча әйткәндә место действия бар дип әйтәм. Аның төп вакыйгасы бар һәм шишелеше бар. Монда бөтенесе дә бар менә бу пьесада дип әйтәм. Бу пьесаны бит инде менә безнең үткән сезонда чыкты "Сагынырсызмы" дигән. Аны ул аның авторы бөтенләй бизнесмен. Менә ул яңа татар пьесасында җиңү яулаган әсәр иде дип әйтәм инде. Журналистлар гына түгел дип әйтәсем килә инде. Менә бизнесменнар да яза, журналистлар да яза, башка төр өлкәләрдә эшләүчеләр дә язарга мөмкин дип әйтәм. Монда Альбертның әсәре ул калыбына туры китереп язылган әсәр инде. Менә барсы да бар. Менә актерлар составына күз салсак, биредә инде безнең өлкән буында, урта буын һәм яшьләрдә очраша. Һәм аларны бер символик образ, ягъни юл образы тоташтыра дип әйтергә кирәк. Бу әсәрдә безнең иң өлкән артистларыбыз Әзгар абый Шакиров, төп рольдә инде Илдус абый Әхмәтҗанов, Рузия апа Монтеголлина, Әсхат абый Хисмәтов. Алар инде өлкән буынга керә инде. Без инде менә урта буынга керәбез һәм яшьләр инде. Безнең шушы әсәрдә шушы төп вакыйга бар авылда бит инде, авылда була бит инде. Күрше тирә шул председатель дигәндәй инде без авыл кешеләре монда бар авыл кешеләре юлда очрый, юлчылар инде аңа шул юлда барышлый сәфәр әсәре булгачтан ул безнең ул куелган юлда бара дип инде күрсәтелә. Төп герой юлда бара дип инде. Монда яшьләр дә бик күп катнаша. Мин бу әсәрдә мулла образын башкарам. Алла бирсә барып чыгар дип ышанам. Бу мулла инде гади генә мулла түгел. Бу авылның мулласы, бу мулла совет чоры мулласына ошатыбрак язылган мулла образы дип әйтимме соң инде. Ул менә заманында шундый кеше булып чыга. Аның турында шундый сүз әйтелә. Ул муллаларны сүгеп, динне сүгеп йөри торган кеше була. Хәзер үзе мулла, үзе дингә өндәүче дип әйтим инде. Ул заманында анда әйтелә, күрше авыл мулласын тотып кыйнаган дип инде. Религия опиум для народа дип күрше авыл мулласын. Хәзер үзе мулла булып йөри. Минем образ шундыйлар инде. Ул бүгенге көндә дә шундый кайф сафа кырып җиргә ярата торганрак шундыйрак мулла дип әйтим инде. Әлбәттә, хәзер аны күп кеше кабул итмәскә дә мөмкин андый мине дип әйтәм. Менә миңа шушыны ничектер барысында берләштерергә кирәк. Берләштереп бер матур гына образ тудырырга тутырмакчы булам дип әйтәм инде. Шундый җаваплылык йөкләнде сезгә. Яхшы. Инде барлык тамашачыларыбызны 4-нче, 5-нче, 6-нчы һәм 7-нче ноябрь көннәрендә премьерага көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Мин Вәли әфәнде, әлбәттә инде премьерага көтеп калабыз. Рәхмәт. Без шушы күтәренке ноктада сезнең белән саулашабыз. Көнегез хәерле башланып, бары уңышларга итсен.